Изге көңіллі шықмайлылар зәйдегі гуманитар ярдәм жию пунктында еш бола. Эшләү үшін материал алырга киләләр, әзір ярдәмне китерәләр. Бу елы тагын 530 окоп шәме ясаганнар. Рәхмәт шықмай халкыма. Менә алар көче белән бүген алып килдек 3-нче партия. Окоп шәмнәре 530 штук, бу безнең инде 3-нче партия. Бу алып килү. Алдан алып килгән идек. Шыкмайлыларның гуманитар ярдәм окоп шәмнәре белән генә шикләнми, хәрби госпитальләрдә ятучылар өчен эчке киемнәр, пижамалар теккәннәр, капчыкларга җылы киемнәр дә тутырганнар, туган якның шифалы үләннәрен дә киптереп әзерләгәннәр. Моны авылда илчәр дигән хатын-кыз җыеп бирде. Монда төрле үләннәр, файдалы үләннәр, чәйгә дә бара. Лекарстволарга да бара. Шыкмай халкы ир-егетләребез ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр арасында. Авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булыша, хәрбиләргә кирәк яракларны да һәрвакыт мулдан әзерләп җибәрә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.